Иптәшләр, сезгә бүген Илназ абыегыз супер-пупер мега җайлы булган һәм бәлки тәмле дә булган ашау пешереп күрсәтәчәк. Безгә инде кирәк булачак 3 бәрәңге, суган, 2 йомырка, сарымсак, колбаса, сыр һәм инде зелень. Кухняның астыска килде. Гүзәл күргәнче буларны чистартырга кирәк. Бәрәңгене теркадан чыгардык, приправа салдык. Хәзер әзер борыш салып җибәрәм. Салабыз йомырка һәм яхшылап болгатабыз. Ниһаять таба кыза башлады һәм инде суганны кыздырып алабыз. Суганны кыздырып алдык һәм инде дөрес эшләсәм, менә шулай салып монда. Так. Ничек аппетитный күренә. Әле пешмәгән әйме, уже ничек аппетитный күренә. Это не точно. Так. Салабыз колбаса. Салабыз сырны. Инде өстенә җибәрәбез укроп белән петрушканы. Капкачлы ябып куябыз. Булай бик аппетитный күренә бу үзе. Тәме ничек булыр тагын әйме? Достар, мин моны ашап карадым, пешкәнме юкмы икәнен белү өчен, шуңа күрә хәзер капкач шундый нинди тәмле дигән ялганлау эмоциялар ясамыйм сезгә. Но чынлап та менә үземә бик ошады. Карагыз анда сырлары ничек вообще тәмле прям. Бик җайлы пешерелә. Мин пешерә алгач, инде моны сез точно пешерә аласыз. Шуңа күрә кичке ашларыгыз, көндезге ашларыгыз, иртәнге ашларыгыз тәмле булсын. Столовая кереп ашаган булсам, бу хәтле саат савай ясап булмый.